Өлкә татар мәдәният үзәгенең һәр бүлмәсендә генә түгел, һәр буш пишмагында шәһәр авыллардан килгән җырчылар һәм коллективлар сәхнәгә чыгар алдыннан соңгы репетицияләрен ясыйлар. Менә бу Яңамалык районы Иске Исәнтимер авылыннан килгән Ак әбиләр фольклор төркеме. Моннан 11 ел элек авыл мәдәният йорты каршында эшләүче әлге коллектив шул ук вакыт эчендә кайларда гына чыгыш ясамаган. Репертуарда менә шулай каян нәрсә ишетәбез, шушыны үзебезгә алабыз, күңелебезгә ошаганны. Әгәр дә әбиләрдән дә шулай алабыз, әниләр җырлаган җырларны искә төшерәбез. Менә әтикәемне без әнидән ишеткән идем, минем беренче шушыны кулландык. Аннан соң чынлап та инде олылар ничек инде олылар җырлаганнар, сугыш вакытларында кемнәр ничек җырлаган, аларны ничек ишетеп үстем мин. Менә кемнәрнең нинди җыр яратканын белеп, аларны искә төшереп, менә шулай үзебезнең репертуарыбызга алабыз. Татарлар күпләп яши торган Иске Кулатка районында һәр авыл клубы каршында үзешчән сәнгать коллективлар эшләп тора. Бүгенге иҗат бәйгесендә район үзәге мәдәният йортыннан Шишмә ансамбле катнаша. Репертуары төрле күбесе безнең татар халык җырлары, күбесе татар халык җырлары, төрле җырлар. Мөнәҗәт тә бар. Ике елга бер тапкыр узатырган Мәңге онытылмас моңнар фестиваль конкурсында катнашучылар 3 номинациядә көч сынаша. Озын ки, бәйет мөнәҗәт һәм вокаль ансамбльләр. Оештыручыларның әйтүенә караганда, элеккеге елларда чыгыш ясаучылар башлыча китаплардан алынган я интернеттан өйрәнгән җырларны башкарсалар, хәзер җирле халык авыз иҗатына зур игътибар сизелә. Заякларның күплегенә искитте. Аның күплегенең бер хәл, аның эштәлеге дә, аның сыйфаты да яхшы булуына безнең гаҗәп калдырдык. Ул бит инде безнең 3 номинациядә фестиваль бара. Мәсәлән, вокаль ансамбль, жанр фольклор, озынки, бәйет, мөнәҗәт. Аның җырына, киенә, музыкасына туры китереп, киенергә дә кирәк. Аның атрибутикасын да әзерләргә кирәк. Алар шуның нечкәлекләренә кадәр уйланып бетелгән, гаҗәпләндерде һәм бик сокландырды. Ике сәгатьтән артык барган иҗади бәйгедә Гран-прига татар мәдәният үзәге каршында эшләүче Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Алсу Әлмәтова җитәкчелегендәге Урама ансамбле лаек булды. Ульяновскидан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.